Сәлем, хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачыларым. Эфирда мин Роза Хайруллина һәм инде сезгә мавыктыргыч кызыклы репортажларымны мин бик зур теләк белән эшләргә керештем. Бүген сер итеп кенә тапшыруының кунагы. Мин аны әйтергә кирәк, күптәннән көттем. Зауыклы, затлы җырчы, алтын тавыш, үзебезнеке Башкортстанныкы горурлыгыбыз. Татарстанның атказанган артисты, яраткан җырчыбыз Филүс Кахиров. Дуслар, әлбәттә сезне алдагы минутларда Филүс белән күңелле әңгәмәләр, репетиция мизгелләре, сәхнә артының серле тормышы, кызыклы мизгелләр көтә. Шуның өчен әйдәгез, минем белән бергә булыгыз. Һәр вакытта да сезгә күтәренке кәеф, яхшы энергия, матур җылы, җырлы моңнар миннән сезгә һәрдаим әзер. Хөрмәтле тамашачылар, Филүс Кахиров үзе әйтеп китте инде. Бүген монда тере тавыш, тере музыка кораллары, алардан чыккан шундый менә супер энергиялы көйләр яңгыраячак. Бүген әйтергә кирәк, Мирас музыкаль ансамбле, дуслар. Саксофонны күрсәтеп киттек сезгә, менә баян тора. Әйтергә кирәк, ярты сәхнә чынлап та монда музыкаль инструментлар белән тулган. Менә барабан, менә минем артына утырып әле бераз өйрәнәсем дә килә. Нәрсә, ничек гомрем буена хыялланып шушы менә монда ударныйлар диләрен барабан артында утырырга иде, дуслар. Аха, монда дуслар скрипка. Барсы да әзер, һәрберсенең менә алдында бүгенге концертның сценарийы. Монда инде ноталар, җыр сүзләре. Монда нәрсә икән ул? Монда гитара белән балалайка, дуслар. Менә шулай, дуслар. Сәхнәдә ярты сәхнә музыкаль инструментлар белән тулы булса да, мондагы бизәлеш, мондагы энергия бик яхшы. Хәзер инде озакламый берничә минуттан безнең залларыбызга Филүс Кахировны яраткан тамашачылары кирип, һәм инде бик көчле, бик яхшы энергиялы, бик матур, моңлы тамаша аларны да һәм сезне дә безнең сер итеп кенә тапшыру аркылы булса да көтә, дусларым. Шуның өчен сер итеп кенә тапшыру белән бергә булыгыз, шәп булачак. Дуслар, үзе Филүс Кахиров бүген сер итеп кенә тапшыруында кунакта. Монда мощь, монда энергия. Хәерле кичләр, Филүс. Хәерле кич һәммәгезгә дә, якташлар. Ой, син монда кабатлап укытыйсың, әйме? Мин менә сине тыңлап, минем бөтен тәнемнең күзәнәкләре уянды, яшәрде. Шундый энергия әле кеше юк залда. Буны ничек булдырып була? Шунардан башлыйм әңгәмәне. Әле нәрсә сөйләмә инде, безнең бары тик репетиция гына инде. Ул бит репетир иткәндә дә барыбер кешеләрне, тамашачыларны залда бар итеп хис итәсең. Менә җырны ничек тамашачыларсыз ничек җиткерәсең, әле тамашачылар булгач, аннан да яхшырак булдырырга тырышасың. Бу общем, монда күңелдә әллә нәрсәләр кайный, йөрәк җырлый, хисләр кайный. Дулкынлану әлбәттә менә монда төртеп тора инде. Хәзер 1 сәгатьтән концерт башлана. Шул, үзеңнең туган ягыңда, Башкалабызда бик җаваплы концерт. Мин карап торам, монда сәхнә, монда бизәлешләр. Син 1000% әзерсең бу концертны башлап җибәрергә? Әзер. 1000% белмим ничек була инде ул теге әзерләнәсең, ләкин концерт тамашачылардан да ул теге зависит микәнен белмим, менә башланып китә һәм концерт үзеннән үзе бер юнәлеш алып, үз юнәлеше белән бара ул. Әгәр дә шушы юнәлешне тотып, шул арбага утырсаң, әйбәт, һәм тамашачыларны да шунда утырсаң, әйбәт барып чыга инде. Әгәр дә инде нишләпсең, минемчә бармый бу дип торсаң, булмый. Һәр концерт үзенчә төрлечә үтә ул. Программа бер булса да. Мин синең белән килешәм, чөнки залда халык төрле энергия. Менә шушы үз арбаңа утырып, шул үзең теләгән юнәлешне алу күбрәкме синең тәҗрибәңдә, әллә инде киресенчәме? Юк, күбрәк тамашачыларның уйлары, фикерләре, аларның эмоциялары, аларның мөнәсәбәтләрен тотып алырга кирәк. Тотып алмасаң булмый. Анда концертны теге су агымы монда китте, юк, монда йөрим әле дип булмый инде ул. Менә шушы су агымы белән барырга кирәк дип уйлыйм мин. Аны Кытай философы да шулай дигән. Һәм шуның белән барам мин.
Дуслар, менә беләсезме? Мин чынлап та сер итеп кенә тапшыруы Филүс белән очрашуны бик күптәннән теләде, бик күптәннән көтте. Чөнки әйтергә кирәк, Солянка концертларында Филүсне күзәтәм шәйме читтән генә. Ул шул тиклем шаян, аның белән шул тиклем күңелле, ә мин синнән әйтергә кирәк, әзрәк куркыбрак торайм башта Филүс. Син шундый теге җитди итеп бүтәндә моңларыңны сузып җибәрәсең, монда Илһам абыйның, анда Әлфия апаның репертуарыннан җырларны. Мин сине уйлыйм, син шундый теге русча әйткәндә серьезный дип, әзрәк эрерәк тәдер дип, бәлки талантың белән. Ул дуслар, ул шул хәтлек җиңел шаян кеше, шуңа күрә мин сезгә бүген дуслар Филүсне яңа сезгә әле бәлки сер булып калган якларын ачасым килә. Ул шундый шаян һәм җиңел кеше. Син моның белән килешәсеңме, Филүс? Мин килешәм, ләкин менә шушы камераны күрсәм, мин нишләптер менә шулай әйтәсе килә минем нишләптер. Менә шундый шул син, сәхнәдә дә шундый. Сәхнәдә дә шундый мин. Син шулай итеп халыкны әзрәк куркытмыйсыңмы икән? Мин үземнән курка башлыйм. Дөресен әйткәндә, аны Данир Сабиров та теге сәхнәгә чыкты да, мин аның концертына барган идем, ничәдер бер 3-4 ел элек инде. Ул чыкты да, мин залда утырам. Ул инде әйтә, менә ди, бүген залда менә дустым Филүс Кахиров утыра. Сез аны инде беләсез, ул сәхнәгә чыкканда шундый инде теге монда теге бабочкаларын, костюмларын кигән, менә борынын шулай өскәрәк күтәргән, чыккан, җырлый инде ул үзенең теге мәгънәле, авыр җырларын җырлый. Дөресен әйткәндә, тормышта ул минем кебек бер дурак ди. Соң мен әйтәм, аның бөтен сүзен табып булмый, шок дип әйтеп була инде, простойрак, гади дип әйтеп була инде, әйтәм, шулар дурак дип әйтмәйин дә. Ничек барды шулай китте инде диде. Шул. Шаян, рәхәт, җиңел, шундый яхшы энергиялы кеше дип мин тасвирларым сине, Филүс. Гомумән син бераз югалып тордың. Моның турында төрле сүзләр дә йөрде. Яңадан сәхнәгә кайттың. Яңадан кире әйләнеп кайтырга сиңа нәрсә ярдәм итте? Дуслар ярдәм итте, иҗат ярдәм итте, сәнгать гомумән ярдәм итте, тамашачылар ярдәм итте. Менә күпме генә бер ел без сәхнәгә концертларсыз, чөнки безнең репертуарда юк иде, бездән тартып алдылар бөтен әйберне, әйбәт костюмнарга кадәр тартып алдылар. Шуңа күрә бер әйбер дә калмагач, менә егетләргә бик зур рәхмәт, алар минем белән инде хәзер 13 ел рәттән менә шушы сәхнәдән үзебезнең тамашачыларга, без үзебезнең сәнгатебезне, иҗатыбызны җиткерәбез, аларга хезмәт итәбез. Һәм тамашачылар да төрле яктан, Сибир якларыннан, хәтта Европадан да яздылар, нишләпсез хәзер телевидениедә күренмисез. Монда инде Татарстан, Башкортстан турында сүз дә юк. Алар инде әлбәттә социаль чатлардан яздылар. Без синең белән, без сине көтәбез, яңадан чык, яңадан көчи, яңадан репертуар тупла дип. Һәм менә шушы, һәм инде әлбәттә гаиләм, әйбәт, мин әле гаилә башлыгы, мин гаиләмне дә карарга тиеш, һәм инде нәрсә генә әйтсәң дә, нәрсә генә эшләсәң дә, ул иҗат кешесен туктатып булмый. Әгәр дә аны тамашачылары, аның дуслары, коллегалары, аның гаиләсе, әгәр дә аның өчен җан атып тора икән, миңа калса, иҗат кешесе ул барыбер сәхнәгә чыга. Чишмәне аны ябып тотып торып булмый, ул барыбер үз юлын ярачак. Дуслар, менә мондый үзенчәлекле музыкаль инструментта уйный безнең Руслан дип язылган именемдә футболкасында Руслан Сафин. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич сезгә дә. Бүген әйтергә кирәк, Филүс Кахировның барак музыкантларының киемнәре шушындый футболкалар, һәм анда менә аларның исем-җисемнәре дә язылган, сезгә матур итеп күренеп торалардыр. Руслан, менә шушы музыка коралы турында сөйләп китә әле, бик үзенчәлекле бу. Мин моны концертларда гомумән күргәнем юк иде. Бу музыка коралы атала саз дип, кемдер аны баглама дип та атый, тегеләй дә болай да дөрес. Бу ничә җырга бүген син кушылып уйнап торасың инде? Син сазыңны уйнадың дигән җыр булачак, Алла бирсә, Илһам Шакировның репертуарыннан аңар багышлап җырлыйбыз шушы җырны саз астына. Син үзең җырлый беләсеңме? Әлбәттә. Әйдә, теге менә үзең әзрәк кенә шушы җырны уйнап, җырлап китә әле безнең тамашачыларга. Моңланып ай нурларында син сазыңны уйнадың, нинди кыллар ширтте бәгърем, ул матур яшь кылларың. Бакчаның бер почмагында син утырдың, йыладың, моңладың да мин ирексез яшьлегемне тыңладым. Тыңладым да мин ирексез яшьлегемне тыңладым. Афәрин, Руслан. Син гомумән җырчымы, музыкантмы? Мин Татарстанның дәүләт камера хорында җырлыйм, солист булып эшлим.
Филүс Каһиров төркемендә кашаннан бeri эшли башладың? 5-нче сезон китте минем эшләвемә. Бас-гитарист булып та катнашам аның концертларына. Без бик дус. Мирас ансамбле составында без инде менә күп еллар буе йөрибез Филүс Каһиров белән. Филүс синең өчен нинди кеше ул? Әйдә әле безгә аның теге серләрен ачып кит әле. Ниндирәк кеше ул сәхнә артында? Сәхнә артында бик юмарт. Юмарт дидең, юмарт бит инде ул теге күп итеп акча түли, бүләкләр, яхшыларны һәр бәйрәм саен сезгә бүләк итә, шулай. Мин ялгышып әйтмәдем. Чыннан да юмарт кеше, бик күңелле кеше ул. Бик шәп пародист, дус буларак шундый ышанычлы кеше. Бер дә шикле кеше түгел. Кем сәхнәдә, кем сәхнә артында һаман репетицияларын дәвам итә. Хәерле кичләр сезгә, менә скрипкада уйнаучы кызга да без сәламнар юллыйк. Хәерле кичләр. Хәерле кич. Сез Филүс белән кашаннан бeri эшлисез? 6-нчы ел. 6-нчы ел. Димәк, сез Филүс белән дус һәм аны хөрмәт итеп яратып эшләп йөрисез монда? Әлбәттә. Бик яратып эшлим. Филүс Каһиров сезнең өчен кем ул? Дус, коллега, яраткан җырчы. Кайсы җырлары сезгә аның аеруча ошый? Халык җырлар. Кайсы илләрне тагын куандырыр икән үзенең моңнары белән? Филүс, әйтергә кирәк, 2019 елда син безнең Америка Кушма Штатларында концертлар куеп кайттың, шулай бит? Иҗади сәфәр белән без 19 елда барып кайттык. Америка, Аллага шөкер, Канада, Америка илләренә. Һәм инде 20 елда безнең Алла бирсә Авропа илләренә чыгып, үзебезнең берничә илдә, берничә шәһәрдә шулай ук иҗади сәфәр белән барып кайтырга иде дигән теләктә калабыз һәм шушы теләкләребез тормышка ашсын дигән уйлар белән яшибез. Рәхмәт, рәхмәт. Гомумән, теләкләрең бик матур, хыялларың да бик матур. Карап тордым әле Instagram шилтәрендә, шуннан беләбез бит инде бөтен яңалыклар, мәгълүматларын. Әле күптән түгел яхшы машина да алгансың, бит Филүс. Аңа тикем дә начар түгел. Менә шундый юлда күрәсез. Максатларыңа ирешер өчен сиңа менә нинди сыйфатларың бу тормышта ярдәм итә? Беренчедән, нәрсә дип, мин әти-әнигә бик зур рәхмәтле, укытучыларыма бик зур рәхмәт, миңа тәрбия биргәннәр өчен, бит. Музыкаль белем биргәннәр өчен. Һәм инде менә дусны дус итә белү, кадерләү, хөрмәт итү, улыны менә улы итә белү, кешене кеше итә белү, шаяру, бит, менә дөресен әйткәндә, минем укытучым Зилә Даян Сунгатуллина. Ул инде шулай безнең якташыбыз, Башкортстанныкы, ул миңа һәр вакыт әйтте. Әгәр дә нинди генә ситуацияләрдә калсаң да, сәхнә артында төрле хәлләр була, төрлечә килеп әйтергә мөмкинләр, тамашачылар арасыннан да кемдер бик каты тәнкыйть тә белдергә мөмкин. Бу очракта һәр вакыт шутка шушы авыр хәлдән чыгара. Син һәр вакытка теге шутник булып кал дигән сүз түгел. Әмма дә ләкин теге тагын да авыррак, тагын да кызып китеп, психланып, теге нәрсәләрдә атып җимереп түгел. Менә шуткага ал да, ләкин син аны барыбер теге күзең уңында тот бу сүзләрне. Тыныч кына кабул ит һәм шушыны әйләндереп чыгарырга дип өйрәтте. Һәр җитди хәлдә дә барыбер менә мин сәхнә артына чыгам, әйтәсең бит, менә көләсең, шаяртасың, нидер анекдотлар да сөйлисең. Хәтта ки Гөлназ Асаева белән әбәкле дә уйнап йөргәннәр я алар. Без әбәкле дә уйнап йөрибез. Дөресен әйткәндә, менә бу дөньяда бит бары җитди булып кына яшәп булмый ул берничек тә. Барыбер ничектер үзеңнең күңелең күтәрәсең. Әле ул үзеңнең күңелең түгел, менә синең янда булган артистлар, алар коллегаларыңның күңелләрен күтәрсәң, алар менә көлү җибәрсә, сиңа да рәхәт бит инде. Аларны ничектер борчып, аларны үпкәләтеп, алай менә белмим, алай яшисе килми. Шуның өчен дә менә шундый тәрбия биргәннәр өчен менә әти-әниләргә, укытучыларыма бик зур рәхмәт. Менә шушы тормышта позитивлык бирә һәм тормышта яшәүнең ямен бирә. Менә шушы ситуация. Менә бүгенге концертыңның тематикасы, бүгенге коллективың турында бер-ике сүз әйтеп китсәң, Филүс.
Концертның тематикасын біз теге хәзер концертка исем дә кушмыйбыз, чөнки безнең концертта төрле темаларга да кагылабыз бит. Әлбәттә инде ул беренче очракта ул мәхәббәт, ул инде әти-әниләрне онытмыйбыз, инде ул дуслар турында җырлар, тормыш, мәгънә турында, яшәеш турында барсы да була. Безнең иң мөһиме тамашачыларын бер кашан алдамыйбыз, безнең тере музыка уен кораллары һәм тере тавыш. Хөрмәтле дуслар, менә бу ударнылар артына күптәннән утырып карыйсым килгән. Менә монда ничәмә тәрлинкә, ничәмә монда барабан, аның кайсыннан ничек дөрес суккаларга менә бер таякны таптым, берсе безнең Максим Куприянов дигән безнең музыкант егет шушы ударнылар барабаннар артында утырачак. Хәерле кичәр сезгә, Максим. Сәмсез. Бу гомумән нәрсә дип атала дөрес? Бу клавиш түгел бит инде, нәрсә кәйле теге? Бу ударная установка. Ударная установка. Бу музыкаль инструментның исеме? Бу музыкаль инструментның исеме? Ударная установка. Ударная установка, ага, ярый. Сез күптән уйныйсызмы бу ике таяк? Әллә сездә өчәү инде? Әйе, запас бу. Берсе сынса, икенчесе уйнап китәргә, әйе? Әйе. Әйтегез, безгә бер-ике генә шунда суккалап күрсәтегез, ничегрәк килеп чыга икән ул? Ничек икәнен, дуслар, миңа үзе Максим күрсәтеп китте. Дуслар, ашыга Максим тизрәк өстен алышырга кирәк, сәхнә киемнәрен кирәк, чөнки концерт башланырга бары тик 1-2 генә минут калды. Шуңа күрә Максим, рәхмәт сиңа. Рәхмәт, очрашырбыз әле, яме? Давай, уңышлар. Ой, дуслар, мин үзем дә җырчылар, артистлар кебек дулкынланам, чөнки халык тула, пәрдәләр ябылды һәм инде берничә мизгелдән безнең алтын тавыш Татарстанның атказанган артисты Филүс Каһировның концерты хәзер үзебезнең баш калабыз Уфа шәһәрендә, Яшьләр сараенда тантана итәчәк. Ай, мощный шәп булачак, дуслар. Дуслар, без сезнең белән Яшьләр сараеның сәхнә артына сәяхәтне башладык. Филүс Каһировның костюмнары монда эленеп торгач инде мин уйлыйм, аның гримеркасы менә будыр дип. Хәзер шакып кына, әкрен генә кирип карыйк әле. Ни хәлләр икән? Филүс, хәлләр ничек дип сорыйбыз, исәнләштек инде, хәлләр ничек? Аллакай гына, мәллә бик дулкынланасың, бик ашыгасың. Әлбәттә инде хәзер менә Чәчеңне гөл концертта үзең карап чыгасың, шулай матур итеп. Әйе, үземчә инде шунда теге эшләгән парикмахерлар да булды, үземә ничек телим. Ул әле чәчне матурлыгыннан да түгел, менә шул чәчләрне үзең эшләп куйсаң, хәтта күлмәкләрне үзең үтүкләп куйсаң, ничектер күңел тынычланыбрак китә. Белмим, минеке шулай бүтән артистларның бәлки бүтән төрледер инде. Мин инде параллель рәвештә киенәм, яме хәзер. Киенегез, әйе, әлбәттә. Ага, безгә нәкъ шушы мизгелләрне бит инде төшерү һәм тамашача күрсәтү бик кызыклы, Филүс. Чәч дигәннән әйме, мин бер әңгәмәдә синнән ишетеп киткәнем, сине менә безнең легендар җырчыларыбыз Илһам абый Шакиров, Альфия Авзалова озын чәчле, сары, чуваш малай дигәннәрме соң әле? Чуваш малай диделәр, ул вакытта чәч, белмим, ул яшәрәк булганмындыр инде. Бәлки аның модасы да шулай булгандыр инде. Чәчне кырыйга таба түгел, артка да таба түгел. Ул менә алга ничек яткан, менә шулай сәхнәгә чыгу бар иде, белмим. Аны алга гына тараш иде. Чәч озынрак була торган иде, менә монда хәзер әзрәк төшә иде әле ул менә шулай. Астагфирулла, син дә шулай йөргәнеңме ни? Бар иде шундый вакытлар. Теге тил яшьлек дигән. Шунысы мен шулай төшкән иде һәм инде Илһам абый беренче тапкыр күргән инде чуваш малай бу дип менә сорап куйган иде. Җырлагач кына татар малай икән бу дип менә куйды. Мәрхүм. Мәрхүм Әмәдә, ләкин әйтергә кирәк, алар синең тавышыңны исәпкә алып, синең белән һәрвакыт сукланып, кирәк вакытта үзләренең киңәшләрен дә биреп яшәгәннәр, шулай бит? Әйе, анысы өчен бик зур рәхмәт инде. Беренче концертта ул Вахапов фестивале иде, шунда катнашканнан ук алар инде истә калдырганнар, күрәсең, бик зур рәхмәт аларга. Күргән саен мине очратай да. Илһам абый шулай ук бит, ул сәхнәдә бик җитди сүзләр сөйләп, бик җитди җырлар җырлап, сәхнә артында аның белән утырсаң, менә гримеркаларда ишин катып бетә аның белән көлеп. Чөнки аның кызыклары, аның тормыштан чыккан кызыклар, менә шулар шуңа күрә ул да шаян кеше иде, сәхнә артында ул бүтән төрлерәк иде. Мин карап торам да сиңа мандарина, бу теге кайфны күтәрер өчен сиңа моны махсус сатып алып килделәр дә. Уфаның мандариннары бигрәк тә аеруча тәмлерәк була диде, шуңа күрә мандариннарын алдым. Тышы яшел булса да, эче оранжевый, дөрес төс һәм бик тәмле.
Син гомумән сәхнәгә чыгарганнан чәй эчәсеңме, нәрсәләр ашап чыгасыңмы? Нәрсә туры килә менә хәзер лак сиптерәм авызыма. Юк инде шаярам. Не су да, чәй дә теге кайнар ярамый инде безгә, бик салкын ярамый, шул урта чагына бер җылы гына эчемлек инде. Шул. Нинди дугалар укыйсыңмы, нидер теләкме, нидер менә ритуал бармы синең? Укып чыгам инде, аның теге нидер сүрә дип әйтмим, менә белгәннәрем барсын да укыйм да, шуның белән сәхнәгә чыгам, укымыйча булмый. Бул да шулай күңел тынычлыгы бирә. Менә күрдегезме, дуслар, чынлап та репетиция вакытында теге джинсы, водолазка кигән, шаян сикереп йөргән Филүс менә бу менә солидный, элитный күлмәкләрен һәм костюмнарын киде дә инде шундый менә. Шундый Филүс Каһировка әйләнде инде. Менә минем яңа костюмым дигән булып. Рәхәт Филүс Каһиров белән дуслар. Алда тагы да күңеллерәк, тагы да рәхәтрәк була. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Ә инде без Филүсне сәхнәгә озатабыз. Assalamu alaikum hürmetli tamaşaçılar, muhterem milletteşler, gaziz yaktaşlar, dostlar, tuganlar, bizge kıdırlı bulgan jırmın süyüşü dostlarımız, hammagizge de şahsen özümden isimimden, grupumuz isimimden, Kazan şehrinden yalqınlı kaynar, selam, Ufa! Hürmetli тамашачылар, сезнең каршыгызда Филүс Каһировның таянышы, терәге, шушы концертларны оештыруда бик күп көчен сарыф иткән шушы мөлаем, күркәм ханым Эльмира. Филүс Каһировның тормыш иптәше, сер итеп кенә әйтәм. Хәерле кичләр сезгә, Эльмира. Хәерле кич, Роза. Эльмира, Филүс сезне бик мактап китте инде, концертны оештыруда, шушы коллективны тотуда бик күп сезнең көчегез сарыф ителә, сез аны булдырасыз дип. Ә менә Филүс нинди тормыш иптәше, нинди ир, нинди әти ул өйдә, сәхнә артында? Филүс шып-шын ир, әти, нинди булырга тиеш, шундый. Ә менә Филүсне сез менә беренче күрешкән мизгелләрегезне әзрәк искә алсак, менә нәрсәсе белән җәлеп итте ул сезне гомумән Филүс? Тавышы беләме, холкы беләме, төс кыяфәте беләме? Белмим, бик авыр әйтергә хәзер, чөнки ул бик күп еллар үтте инде ул вакыттан. Үзем дә белмим. Ул вакытта мин аны чын җырчы итеп дип күрми идем. Без бит инде студент чакта таныштык, училищеда укыганда. Шуңа гади генә авыл егете ул. Димәк, инде әйтергә кирәк, сез аны төс кыяфәтенә күбесенчә игътибар биргәнсездер, әйме? Шулайдыр инде. Һәм бүгенге көндә ул шундый танылган, көчле җырчы. Монда бит сезнең дә өлешегез күп. Күп тырышырга туры килдеме сезгә аны шундый җырчы итеп ясар өчен? Килде инде. Белмим, ничек әйтергә дә. Мин аның инде тегерүчә әйткәндә самый ярый фанаткасы инде. Шуңа инде мин тырышам аңа җиңелрәк булсын дип, аны халык яратсын дип. Рәхмәт, хатын-кыздан бик күп нәрсә тора, гаиләдә ирнең уңышы күбесенчә хатын-кызның аңа булган мәхәббәтеннән, аңа булган ихтирамыннан дип тәкмәгә генә әйтәләр. Филүс бүгенге көндә шушындый үрләрне яулаган икән, димәк, Эльмира, сез бер дигән тормыш иптәше, аның илһамы, аның таянышы. Һәм без сезгә бары тик гаиләгезгә һәм Филүснең иҗатына уңышлар һәм үсешләр телибез. Амин, шулай булсын, рәхмәт. Ничек биемче түзеп торасың анда, дуслар, виртуоз баянчы Рөстәм абый Рахматуллин үзе нәкъ сезнең каршыгызда һәм ул бик тә төс кыяфәте белән Филүс Каһировка охшаган. Бу минем генә фикер түгел, әйбәт, Рөстәм абый. Шулай, Күпләр сезне охшаган диләр бит инде, әйме? һәр концерт әйтләр, шул без Филүс Каһиров белән охшаган кешеләр. Шулай инде, эшлә.
Әйтегез әле, сез бит инде Филус Каһиров белән бик күптән эшлисез, әйме Рөстәм абый. Нәрсә җитми Филус Каһировка бүгенге көндә? Бу авыр сорау инде. Филуста бөтен нәрсә бар, Аллага шөкер. Моң да бар. Все у него прекрасно, и образование, и голос, и природа. Все в этом человеке есть. Я думаю, что у него будущее. Просто еще пока оно не наступило, оно в ближайшее время обязательно наступит и будет собирать не то что днями, неделями, месяцами залы. Не только в Уфе, не только в Казани, не только в Москве, по всему миру. Хөрмәтле тамашачылар, менә әле яңа гына үзенең чыгышын тәмамлады. Бик тә сылу кыз, бик тә көчле, моңлы тавышлы Айгөл. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, исәнмесез? Безнең инде әлбәттә сездән сорап китәсе килә, Айгөл, Филус төркеменә ничек килеп эләктегез, кайчан таныштыгыз һәм ничек ул сезне сайлап алып үзенең төркеменә алды икән? Без Филус белән 10-11 елларда таныштык. Ул вакытта Филус консерваториядә укый иде. Мин училищеда белем ала идем. Оперная студия бар безнең. Ул вакытта Филус главный рольләрне уже уйный иде инде. Мин хорда җырлый идем. Шул вакытта танышып киттек без аның белән. Гастрольләргә йөрдек, бик күп кенә Казакъстанга безнең икебезне дә чакыра башладылар. Аннары теге елны без менә үзе минем үзенең концертына, сольный концертына чакырды. Бүген менә уже быел дип әйтик инде. 2нче ел йөрибез аның белән гастрольләргә. Үзе Филус сезгә иҗат юлы буенча ниндидер киңәшләр бирәме? Бирә. Ничектер бу җырыңны булайрак башкар, я булмаса тегеләрәк тот сәхнәдә үзеңне дип. Без репертуарны сайлаган чагында, концертный программага алганда дип әйтик, бергә карыйбыз, киңәшләшәбез, темп буенча, сүзләр буенча, бу җыр барамы, халык ничек принимайтер микән дип бергә киңәшләшәбез әлбәттә. Менә Филусның бер тискәре ягын сөйләп кит әле безгә. Тискәре яклары. Белмим. Без аны бүген менә тамашачыларга якыннанрак таныштырасы килә. Ниндирәк икән Филус сәхнә артында бирәк тә шуны бүген тамашачыга җиткерәсе килә. Син нәрсә әйтерең Филус турында? Аның белән бик күңелле, шуны гына әйтәләм. Аны мин аңладым, мин дә аңладым, бик күңелле аның белән. Ул сөйләшергә, бөтен темага да сөйләшеп була аның белән, анекдотлар сөйләргә бик күп ярата ул. Кимчелекләрен алай белмим. Бик күңелле. Яшибез, гастрольләр белән йөрибез, Аллага шөкер. Филус кыздыра, дәртле җырлары белән, моңлы җырлары белән халыкны куандыра. Монда шул хәтле көчле энергетика дуслар биреп бетереп буламы сезгә экраннар аркылы. Бийсе килә, сәхнә артындагы түгел, сәхнәгә чыгып Филус белән бийсе килә. Ахшы! Ничексез сезгә бүген концерт.
сәхнә артынан күзәтеп тору концертны. Беләсезме, мин Филүсне мөгаен гомер буе сәхнә артыннан күзәтәмдер. Мин 5 ел аның ансамблендә алып баручы булып эшләдем. Һәм мин әйтәм, Филүс әйтәм, син минем слухны окончательно әйтәм боздың. Мин башка кешеләрнең концертын карый алмыйм дип. Мин менә беләсезме, концертны карап була. Концертны тыңлап була бит. Концертны үзең аша кичереп була. Кайбер концертларга карар өчен йөрим, шоу ясыйлар, матур. Кайбер концертлар чыннан да тыңларга рәхәт. Матур җырлар, матур бит. Илаһимың, аны теге Филүс булган өчен дә түгел, минем дус булган өчен дә түгел. Без бит инде Филүс белән якташлар да, аннары соң бергә эшләдек тә. Хәзер без Казанда әйтеген шәһәр артында безнең сала торган йортларыбыз да күрше генә. Без күршеләрдә Филүс белән, шуңа күрә Эльмира белән дуслар. Шуңа күрә мин аңа теге ниндидер аның өчен генә түгел. Моң яңгырый башлый икән ул билә бала. Ул вакытта кемнең кем икәнен дә уйламыйсың. Кайдан яңгырый ул, нинди яңгырый ул, бары тик сине билә бала. Дуслар, бүгенге тамашачылар арасында Филүс Каһировны башлангыч сыйныфларда укыткан укытучысы да утыра. Хәерле кичләр сезгә. Рәхмәт, сезгә дә шулай ук. Безгә менә кызыклы инде. Филүс шулай балачак дип атала бит инде ул әле башлангыч сыйныфларда укыган чагы. Ниндирәк малай иде ул? Тәртибе буенча. Барлык балалар кебек үк гап-гади авыл баласы ул. Җырламыйм дип булбай, ялгыш кына әйткән ул ковид туланда. 1нче класска кергәнче садикта уж җырлайдыр. 1нче класста уже әлифа бәйрәмендә да җырлады. 8 мартта мин аны төп төгәл беләм дине. Коеннарны җырлады җырны. Анда инде ата-аналар яңадан сораван җырлаттылар. Җырга бик әвәс инде ул, әтисе кебек инде ул, әтисенең җырга бик шундай, үзе җырлый, үзе уйный гармонда. Bütün балалар кебек шаян, bütün балалар кебек шук, уйный, шаяра, җырлый, көлә инде. Гап-гади авыл малае. Нинди хисләр кичерәсез үзегезнең укучыгызны шундый сәхнәләрдә күреп? Без инде Үзәк районының Килем авылы укытучылар безнең урта мәктәбендә, без барыбыз да аның өчен шатбыз, шулай итеп зур сәхнәләрдә чыгыш ясаган өчен. Менә тулы заллар, мин инде бигрәк тә бүген шиксез шатмын, даже давлением да күтәрелеп киткәннәр бу кадәр халыкны күреп. Без аның белән горурланабыз. Аның җырларын инде bütün яңа җырларны тыңларга тырышабыз. Үзәктә концерт булса да барырга тырышабыз. Монда да менә киләбез әле ерак ураны якын итеп. Без аның белән бик нык горурланабыз. Ул безнең маяк инде. Bütün балалар өчен дә үрнәк, без аны үрнәк итеп куябыз. Ул bütün менә очрашуларга да килә. Бу ел 15 еллыклары булды мәктәпне биткәнгә. Анда да ул ялан аяк бар сурәттән шашлык пешереп, су кереп, безне хөрмәтләп, безне укытучыларны инде кадерләп, үзе килеп өйдән алды ул безне встречага барганда. Шуңа күрә без аны хөрмәтлибез, мәктәптәге кешеләргә чакырабыз. Ул бер вакытта да үзен йолдыз итеп туймый. Гап-гади авыл малае була да куя кайткачтын. Шундый моңлы тавышлы, үзе дә шибәр, җырлары да матур, күңелгә ята торган, халык җырларын бигрәк тә матур итеп җырлый. Сезнең каршыгызда Филүс Каһировның бер туган апасы. Хәерле кичләр сезгә. Рәхмәт, сезгә дә. Әйтегез әле, туган буларак Филүсне ниндирәк кеше ул, шуны сөйләп китегез әле. Филүс әйбәт инде, ул тагын ничек әйтеп буласың? Сезгә ярдәм итәме? Филүс булуы миңа уже зур бәхет. Минем ул беренче балам кебек. Сезнең гаиләдә ул гына җырлыймы? Безнең әти җырлый. Безнең әти нык матур җырлый. Безнең әтинең туганнары нык матур җырлый. Әти яклап туганнар барысы да җырлыйлар. Нинди теләкләр җиткерәсегез килә аңа? Исән булсыннар. Бүген исән булсыннар, эшләсеннәр, бәбичекләрне әйбәт кенә үстерсеннәр. Bütün теләгем шул. Сезнең ашыгызда безнең Нур театрының алыштыргысыз актеры Мәхмүдәве Фатыйхов. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич сезгә дә, безгә дә. Менә мин еш концертларны төшерәм, тапшыруны эшлим, әмма ләкин сезне тамашачылар арасында мин беренче тапкыр күрәм. Сез гомумән Филүсне яратып кына килдегез. Аның гына концертына йөрисезме? Каян белдегез? Башка артистлар, башка җырчылар үпкәләмәсеннәр, мин Филүскә генә киләм. Мин Филүснең концертын килеп карыйм да, шушы Филүснең концерты миңа 1 елга җитә. 1 еллык зайратка алып китәм мин Филүс концертыннан. Филүснең барлык җырларын да бик яратып тыңлыйман. Филүснең концертларына менә специально дип әйткән кебек туры килде, Краснодардан килгәнмен. Мин аның концертларын Америкада да карадым, Нью-Йорк шәһәрендә дә карадым аның концертларын. Аның концертларын Америкада да, безнең илдә дә бик нык яратып тыңлыйлар. Мин дә аның концертларын калдырмаска тырышамын.
Biz de aның белән шулай ук горурланабыз. Менә 4нче тапкыр инде шушы Уфабызга аның концертына киләбез иптәшем белән. Көтүп алабыз бу аның концертларын. Бүгенге концерт искиткеч, тере тавыш, тере музыка. Кабатланмас моң Филүстә. Рәхәтләнеп, кинәнеп тыңлап карап утырабыз. Алла бирсә, алдагы елларда бик күп тапкырлар концертларга килергә язсын. Уңышлар аңа. Дуслар, игътибар иттегезме менә шушындай матур розалар композициясе, бик матур гөлләмә тотып утыра безнең тагы да бер тамашачы. Сез кайсы җырны көтеп утырасыз бу чәчәкне бүләк итер өчен? Соңдыр шул. Филүс, вы просто супер. Без аның белән горурланабыз. Ул бик шәхси җырчы, үзенчәлекле, аның тавышы бөтен моңнары, элеккеге татар җырлары, башка җырларын бик матур итеп башкара. Biz ona uğuşlar tileybiz. Medeni turmuşta, özünün gaile turmuşunda bәхетләр, сәламәтлек, уңышлар tileybiz. Biz onun белән чиксез горурланабыз, аның талант алдында баш иябез. Bütün Рәсәйгә генә түгел, bütün дөньяга талантын таныткан өчен ул безнең чиксез горурлыгыбыз. Ул безнең якташыбыз беренче, икенчедән без аның бөтен җырларын да яратабыз. Безнең заман җырларын җырлый бит ул. Бигрәк моңны тавышы, концерт бигрәкләрдә күңелле бара. Рәхмәт барсына да. Ул музыкантлары, уйнаучылары, җырлаучылары биеп тора, җырлап тора. Үзе безнең Филүс. Рәхмәт аңа, исән сау булсын. Кахиров, Митхун Чакраборти, кемнәрдә дип тагын әйтергә микән? Әле озакы дип әйтергә ярамыймы? Юк, соңгысы дип әйтергә ярамый. Озакынчы җыр дип әйтсәң була, ул инде төгәлли торган дип чыгышны, алай дип әйтсәң әле соңгысы дип әйтергә ярамый. Менә мин дә шул сүзне кулланырга яратмыйм, һәм синең дә бер әңгәмәңдә ишеттем, син дә шундый крайне дип әйтергә кирәк дип әйттең. Крайне, но асыл русча бит инде крайне. Ничек соң Митхун Чакраборти ролендә? Дөресен әйткәндә, Митхун абыйга бик җиңел булмагандыр ул. Әле мин җырлап кына үттем, ул бит инде генә биюләр, мин инде генә кыланмышлар анда. Актер инде. Яхшы Уфага һаман рәхәтләнеп киләбез. Бу инде Филүс белән Филүс труппасында 2 ел эшләвем һәм 2нче ел килүгә күбәя саен яңа эмоциялар, яңа җырлар белән киләбез, инде тырышабыз. Бер нинди әзерлек дип әйтә алмыйм. Эмоциональ кеше янына чыкканда инде син аңларга тиеш, син артист кеше, син кешегә ниндидер бәхет китәргә тиеш икәнеңне. Һәм шул сәбәпләр белән җырлар инде. Аларның йөзен күреп, аларның күзләренә карап ниндидер хисләр туа шулай. Аны булай гына тудырып булмый. Филүсне кеше буларак син аның кайсы сыйфатын үзеңә үрнәк итеп аласың, кайсы сыйфаты белән син аның аеруча сокланасың? Сокланам, ул бик юморлы кеше. Шуңа карата әле бик акыллы кеше. Ул белә кайчан юмор кирәк, кайчан юмор кирәкми икән, шулай итеп аралашканда да ул бары тик өйрәтә инде бары ничек планлаштырырга үзеңнең хәлеңне, үзеңнең җырларыңны, киләчәктә ниндидер наставлениялар белән шулай итеп әйтә. Карап торабыз, һәрбер чыгышыңны син шул тиклем менә җиренә җиткереп, әйме, тирләреңне агызып башкарасың, күп көч сарыф ителәдер. Ничек итеп концертларыңнан соң үзеңә көч туплыйсың? Көч туплау ул инде ял итү, ул хәтта сөйләшмәү дәрәҗәсенә төшеп бетәсең, чөнки сөйләшмәскә кирәк, связкаларыңның яңадан теге эш рәвешенә керердәй итеп, аларга ял кирәк һәм
Білмеймін, мен шынап да электен элек оптыр едім, неше мәм айтам, айлар бойы берген концертлар берген артистларға Алла ярдәм берсін. Білмеймін, біз алай болдыра алырық мекен, yok ма асын айталмайм. Мен енді барыбір сақланып қына айырым концертлар беріп, күш жиып, шулай башқарып шығабыз. Әлбәтте, әрбір концертның әрбір өлішін, әрбір бөлігін әйтек анда бет енді өліштен тұрабызның концерт. Әрбірсіне көпмі болдыралам, ярый әлі озаққа сақлап қалайым әлі өзімді деп түгіл, мына нешіктір сәхнеде ұнтыла, әр жырға максимал рәвіште күш бересің. Неше тілде сен жыр башқара білесің? Мына шет елге шығаш, Америка барғаш, мен 6 тілде жырладым. Дұрысын айтканда бәлки көбірек те бұлдырып болады, ләкин бұла ол тілден тұрмай, әгер де музыкасы матур екен, әлбәтте аны рахаттанып жырлайсың. Hürmetli Туган тел телеканалын сыр итеп кенә тапшырган тамашачылары. Бүгенге илаһи көчле җыр моң иленә сәяхәтебез шуның белән тамам. Яраткан җырчыбыз, Башкортстаныбызның горурлыгы, Татарстан Республикасының атказанган артисты Филус Кахировка без инде киләчәктә дә иҗади уңышлар телибез. Әле алдагы елларыбызда тамашачыларны үзләренең шундый чит илдә башкарган җырлары белән дә, үзенең кабатланмас көчле моңнары белән әле озын-озак еллар дәврендә куандырып яшәргә Ходай Тәгаләгә көч бирсен. Ә мин инде Роза Хәйруллина тапшырны әзерләп алып баручы, сезнең белән киләсе матур күңелле очрашуларыма тиклем сау булашам, дусларым, үзегезне саклагыз. Җыр моңнан аерылмагыз, чөнки җыр моңны яраткан кеше ул матур күңелле кеше була. Пока-пока.